konservatoriyani bitirdiğim zamanında zor eserini yazarmın, simfonik eserlerini yazarmın diye bulağanayım. Kim ettirirse, anda sırasalar, uşanmazlar. İslam garmında oynaydı. Garmında bir başında oynayan diye oynuyor. Ama bir kompozitör işi, fortepiano, akademik eserler, operaya kadar var gitken. Yok, ben onu okumayayım. Anda benim stüdyom. Gerek çağında, indi hazırki zamanla, üzügüz biliriz, elektron zamanası. Garmonda gına tügül, fonogramma yazgan bulabız indi. Olağaç kirimne iğrenip barabız. Көп programma var indi, muzikantar için, kompozitorlar için. Rahmet dünyaga nasıl diyeyim? Kim uylap çıkargan mıken anday mesele elbet şın oynagan sintezatorga belki niye barabanlara koşup gitarlara koşup. Hazır indi fonogramma yazdın, çıkarsın sana orkestra altından oynagan kebet bulup çıkar.
Анары менә шул киендерә минем олы балалар Барбарис ансамбле. Инде мәктәпне бетергәч китәрләр дип уйлаган идем. Институтларга кергәндә беренче курста, кем икенче курста. Һаман бергә мине ташламыйлар, рәхмәт. Кайда барсаң бергә барасыңмы? Барабыз диләр. Юк дип әйтмиләр. Олылардан әйтсәк, инде Искәндәр безнең менә гармунчы бар. Абдулли. Студент. Беренче курста укый. Минем кебек уйный. Менә ким түгел. Менә нәрсә әйтсәң уйный. Мин уйный. Инде мәҗлестәгә дә ири, Аллага шөкер. Туйга да аппараларына шунда ярышуларга акча эшләсен. Сөендерә безне. Максатта яхшы бала Илнарның баласы. Яхшы уйный, уста гармунчы, 10 класста укый. Алла берсә, ул да шомарыр дип уйлыйм. Нәрсә, ул үзеннән тора. Менә демәк гармун бар икән, уйнады уйнайды. Уйнамасаң тик тора икән гармун. Син өйрәнә алмыйсың. Гел уйнарга кирәк. Кайда шакысалар, шунда барырга кирәк. Татарда бар шундай, мәкән. Сакарган җиргә барырга кирәк. Менә шунда шомарасың.
планнар шундай минем бар хәзер. Анда bir коллектив җыеп куярга. Анда да шәһәрдә дә сәләтле балалар бар. Җегетләр бар, кызлар бар. Төрле яшьтә, менә килә башладылар. 5 яшьлекләр, 10 яшьлекләр бала. Нәрсә дип әйтим, шәһәр баласы үткенрәкме, ничекме, менә авылда күрәсез, балалар ялып торалар, куркып торалар. Шәһәрдә ачык бала. Ничек иретсәң шулай бара, алар да бөтенсе сәләтле.